Сәлам дуслар. Күрешүләрнең барысы да матур безнең. Тик бүгенге яз иртәсе аңа аеруча ям истәр дип өметләнәм. Әкренләп җаннарны иретеп яз галәмгә үтә. Инде җылыга сусаган безнең җаннар бу хәлгә бигрәк тә шат. Миннән сиңа сәлам тапшыруы эфирда аның алмашсыз алып баручысы мин Галия Гимаддинова. Бүген безнең тугрылыклы яраткан тамашачыбыз Эльмира Абдулхаевна Мордахович үзенең 2 бишлеле матур юбилеен каршылый. Шул уңайдан аңа якын дуслары бүген матур бәйрәм иртәсе оештырырга булдылар. Беренче хатны без Мәскәү шәһәреннән алдык. Дусты Мулюкова Фәридә Бибриякшевна. Тормыш иптәше Равил Хайдарович, балалары Альбина һәм Раил гаиләләре белән аны ихластан котлыйсылары килә. Шулай ук бу теләкләргә дусты Венера Миралюбова гаиләсе белән кушыла. Безнең дустыбыз бик матур Баку шәһәрендә 55 ел элек дөньяга тула. Язмыш дигәннәре чакрымнарны санамый ул. Шуңа күрә тормыш китабының бер битендә аңа иске кулатка бистәсенә күчеп кайтырга язган була. Шул вакытта без аның белән таныштык та. Бер мәктәптә, бер сыйныфта укып, бик якын дуслаштык. Эльмира мәктәптә дә тырыш укучы иде. Соңыннан Ульяновск шәһәренең медучилищесына укырга керде. Иске кулатка бистәсенең Үзәк район хастаханәсендә ул озак еллар массажист булып хезмәт итте. Аның йомшак куллары аша байтак райондашларыбыз дәваланды. Язган да язган инде аңа күчеп йөрергә. Соңгы 5 елны ул лаеклы ялда булса да, барыбер тик тора алмыйча Мәскәү шәһәренә күчеп килә һәм монда да үз һөнәре буенча эш таба. Эльмираны нинди дип сорасалар, мин бер уйламыйча кешеләр өчен яши торган шәхес дип әйтер идем. Анардан шул кадәр ачык җылылык бөркеп тора ки, балалыкларым да аны үз итеп, дус кына дип түгел, туганыбыз шикелле яраталар. Кадерле дустым, менә син дә минем 2 бишлене җиттең. Килешеп кенә картаябыз дисәк тә, бу олыгаю билгесе шул. Җаным, тик шулай да сиңа ихластан мәңге яшь булып калуыңны телим. Гел шушылай саулыклы булып, елмаеп яшә дә яшә әле. Дуслар алар төрле була. Син минем иң якыным. Сиңа карап сыкланамын, мин һәр вакыт акыллым. Дустым дисәм, күз алдыма Эльмираны китерәм. Бүген менә юбилейда изге теләк җиткерәм. Ни телим? Иң беренче урнашсын балаларым. Шабып бирсен тиздән инде яныңда оныкларың. Һәр вакытта ярдәмгә дип дусларың гел ашкынсын. Бар башлаган эш гамәлең, җаныем, бары уңсын. Хөрмәтле Эльмира Абдулхаевна, дустыгыз Фәридә Бибриякшевна Мулюкова гаиләсе белән юллаган теләкләргә кушылып, Ландыш Нигъмәтҗанова башкаруындагы Чын дустым җырын сезнең хөрмәткә яңгыратабыз. Бәхетле булыгыз. Бүләк итеп сине тудырган, бәхет бит ул синдәй дуслар белән атлап бару гомер юлыннан, атлап бару гомер юлыннан. Рәхмәт дустым аңлый белгәнеңә, бер сүзсез дә минем хәлемне. Андый дуслар сирәк очрый җирдә, шуңа алар газиз кадерле. Рәхмәт дустым аңлый белгәнеңә, бер сүзсез дә минем хәлемне. Андый дуслар сирәк очрый җирдә, шуңа алар газиз
Шатлыктан һәм сөенечтән генә торсын синең бөтен тормышың. Торсын синең бөтен тормышың. Рәхмәт дустым, аңлый белгәнеңә. Бер сүзсез дә минем хәлемне. Андый дуслар сирәк очрый җирдә. Шуңа алар газиз кадерле. Рәхмәт дустым, аңлый белгәнеңә. Бер сүзсез дә минем хәлемне. Андый дуслар сирәк очрый җирдә. Шуңа алар газиз кадерле. Андый дуслар сирәк очрый җирдә. Шуңа алар газиз кадерле. Шуңа алар газиз кадерле. Рәхмәт дустым. Чираттагы котлау хатыбыз кабат Эльмира Абдулхаевна Мордаховичка юллана. Аны кабатланмас матур туган көне 55 яшьлек юбилее белән Сомерхановлар гаиләсе, дусты Нурия, тормыш иптәше Рәшит, бала аныклары белән ихластан безнең тапшыру аркылы котлыйлар. Менә инде көтеп алган язлар белән Карлыгач шикелле дустыбыз да үз гомер бәйрәмен үткәрергә туган якларына кайтты. Сагындырды инде ул безне. Бүген аның кабатланмас бәйрәме. Сине дә без үзебезнең пенсионерлар рәтенә кертәбез. Тик дәүләт әле пенсия бирергә ашыкмый. Сиңа ул әле дәртле, эш сөйшән дустыбызга кирәкми дә. Эльмира, сиңа карап күп вакыт таң калам. Никадәр синдә дәрт, энергия, тормышка карата мәхәббәт. Күзләрем генә тимәсен. Эльмирабыз безнең үз гомерендә күп сынаулар аркылы узды. Тик гомердә дә миңа авыр дип аның җылаганы булмады. 2 лачындай улын бик тәртипле балалар итеп тәрбияләде. Алла насыйп итсен аларны да башлы күзле итеп безнең шикелле әбиләр рәтенә керергә. Якын кешем, сердәшем, ярдәмчем минем син, Эльмира. Бүгенге матур туган көнеңдә сиңа чын күңелдән олы бәхет талы, тирән исәнлек диңгезе һәм шиксез хыял офыгы телим. Дусларың, якыннарың гел янәшә булсын. Онытма, шатлыкларыңны уртаклашырга, кайгыларыңны бүлешергә без бар. 55тә хатын-кызлар яңадан тормыш башлый. Башларында булган бөтен чүп шарыны алып ташлый. Үзен кадерләргә бераз бу вакытта өйрәнә. Аеруча гүзәллеккә, матурлыкка төренә. Менә синең 55-ң җыелыштык котларга, нинди икән теләк телик дип вакыт юк уйларга. Теләкләр ул чын күңелдән ургылып таша бүген. Һәр вакытта аяз булсын баш очындагы күген. Хөрмәтле Эльмира Абдулхаевна, Сомерхановлар гаиләсе, сез дусларын бик нык хөрмәт итәләр һәм алдагы җырны моның дәлиле буларак яңгыратырга үтенәләр. Роза, күлмәк туза, диеп йөри күрмәгез. Шушындый матур тормышны сарыларга термәгез. Каралар дип картаймагыз, сары дип саргаймагыз. Кирәкмәгән уйлар уйлап, юктарга картаймагыз. Картаймагыз, сары дип саргаймагыз. Кирәкмәгән уйлар уйлап, юк-барга картаймагыз. Гомер чәчкә, шау чәчәктә булсын бәхет гөлләре. Әле
Кирәкмәгән уйлар уйлап юк-барга каратаймагыз. Каралар дип картаймагыз, сары дип сарыгаймагыз. Кирәкмәгән уйлар уйлап юк-барга каратаймагыз. Уйлар, юктыр яры, юк башы, юк ахыры. Тормышларны көзсез итә, күңелләренең моңзары. Каралар дип картаймагыз, сары дип сарыгаймагыз. Кирәкмәгән уйлар уйлап, юк-барга каратаймагыз. Каралар дип картаймагыз, сары дип сарыгаймагыз. Кирәкмәгән уйлар уйлап, юк-барга каратаймагыз. Кирәкмәгән уйлар уйлап, юк-барга каратаймагыз. Юк-барга каратаймагыз. Яраткан апалары Эльмира Абдулхаевна Мордаховичны мотор юбилее белән Мәскәүдән Давиевлар гаиләсе Ленар, Гүзәл, балалары Аделина ихластан котлыйлар. Бүген безнең яраткан апабыз, якын туганыбыз үзенең юбилеен билгеләп үтә. Безнең апабыз шикелле туганнар бик сирәктер. Ул кеше хәтере саклаучы, бар эшен уйлап кына, сүзен үлчәп кенә сөйләүче. Апабызга нинди вакытта гына мөрәҗәгать итсәк тә, ул дөрес, төпле киңәш таба. Кайсы вакытта гына булса да, төнме, көнме кирәк булса, ул ярдәмгә чаба. Эльмира апа заманадан калышмыйча, аның белән бергә атлап, яшьләр белән дә, үз тиңдәшләре белән дә уртак тел таба. Ул һөнәри яктан профессионал булып ирешсә, ана буларак та ким куймады. Карагыз әле, нинди матур балалар тәрбияләде ул. Ике улы да аны хөрмәтләп, яратып, сүзеннән чыкмыйча яшиләр. Кадерле без, сиңа чын күңелдән балалар бәхете генә түгел, оныклар бәхете татырга да телибез. Бу тормыштан мәгънә, ям һәм тәм табып яшә әле. Апабызга юбилейга без китердек чәчәкләр. Аны бүген күргән кешеләр бу бит бик яшь диярләр. 55-кә ошамаган, 18-дән олырак, 2 тапкыр 25 дисәк булыр тулырак. Йөзең шибәр, халкың күркәм, барысы да сыклана. Бик күпләре якыныбыз синнән үрнәген ала. Алга таба безне бары яшә син шатландырып, тирә-юньгә җылың тарат, һәммәсен сыкландырып. Хөрмәтле Эльмира Абдулхаевна, Мәскәү шәһәреннән Давиевлар гаиләсе Ленар, Гүзәл һәм Аделинаның бар теләкләре чынга ашсын. Без дә аларга рәхәтләнеп кушылабыз һәм сезгә бүләккә җыр юллыйбыз. Язмыштан зарланабыз, уңышларны саный-саный ялгыштан акланабыз. Уза гомерләр, айлар, еллар, мизгелләр, яши-яши аңлыйбыз шул без мәңгелек түгелләр. Уза гомерләр, айлар, еллар, мизгелләр, яши-яши аңлыйбыз шул без мәңгелек түгелләр. Байлык дибез, һаман тормыш куабыз, сөю эзләп, бәхет эзләп, яшәү тәмен тоябыз. Уза гомерләр, айлар, еллар, мизгелләр, яши-яши аңлыйбыз шул без мәңгелек түгелләр.
bilen bik kadirlep vakitni Yaşigani dünyalarda gülüp koydu şadlıkni